Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез, Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыру эшен башлап җибәрә. Халкыбыз тормышындагы вакыйгалар белән атна дәвамында сезнең белән мин, Инсаф Абдулла булырмын. Бүген безнең программада төбәк тарихын өйрәнүчеләр зур сәяхәттә булып кайтканнан соң нәтиҗә ясарга түгәрәк өстәл янына җыелдылар. Безнең 30-дан артык кеше фәнни төбәкчеләр төбәк өйрәнү десанты зур маршрут белән үтеп чыктык. Чыгарган китапларны һәм аларга багышланган конференцияләр турында бүген сөйләшергә уйлыйбыз. Әлмәт районында Ак калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының чираттагы күчмә утырышы форумы узды. Ризаэддин Фәхретдиннең безнең бит инде юбилей елы, аның нәсихәтләренә игътибар итү, аның мәшһүр хатыннар дигән китапларның презентациясен дә монда үткәрү, бөтенесен бергә җыеп, бу хатын-кыз, мәшһүр хатын-кызларга багышлана безнең бу күчмә утырышыбыз. Татарстан Республикасында Остабикә халыкара ислам сәнгате фестивале бара. Биредәге картиналарда хатын-кызлар ана сурәте. Ә инде мастер-классларда нәкъ менә хатын-кызларга хас һөнәрләрне күрсәтәләр. Гадәттә иренең ныклы җилкәсе артында читтә калган хатын-кыз бүген үзәктә. Кәрим Тинчурин театры артисты Миләүшә Нәҗмиева үзенең 60 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы исеменнән сезне күркәм юбилеегыз, туган көнегез белән кайнар котлыйм. Ә хәзер бу вакыйгалар хакында тулырак сөйләрбез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без татарлар тапшыруын көн саен баш калабызда узган зур вакыйга 16-нчы БРИКС саммиты яңалыкларыннан башлыйбыз. Ул Казанда 22-24 октябрь көннәрендә уза. Саммитта 33 дәүләт җитәкчесе катнаша. Россия президенты Владимир Путин саммит кысаларында 17 ике яклы очрашу уздырырга планлаштыра. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов барлык дәүләт башлыклары белән очрашачак. Бу көннәрдә шәһәр якынча 20 мең кунак кабул итә. Саммит булган элемтәләрне ныгытырга гына түгел, яңаларын булдырырга да мөмкинлек бирәчәк. 17 сентябрьдән 28-нә кадәр төбәк тарихын өйрәнүчеләр зур сәяхәттә булып, яңа ачышлар шаһитләре булды. 9-10 Евразия фәнни төбәк форумы Идел буе, Урал, Көнбатыш Казахстан җирләрен урады. Бөтендөнья татар конгрессында узган түгәрәк өстәл төбәк тарихын өйрәнүчеләр тарихчыларны нәкъ менә шул уңайдан җыйды да. Әһәмияте хакында тарихчылар фикере. Әһәмияте аның бик зур. Беренчедән, без тарихка кызыксынуны уятабыз. Әйе, күп кенә төбәкләрдә узган очрашулар, конференция, форумнар нәкъ менә мәктәпләрдә, югары уку йортларында уза. Эшнең нәтиҗәсен киләчәк буынга җиткерү мөһим. Менә татар тарихы дигәндә, безнең мәктәпләрдә, татар мәктәпләрендә шул төбәктәге тарихны, татар тарихын укыту бәхәс юк, әлбәттә укытырга кирәк. Анда мөмкинчелек тә бар. Теге төбәк тарихы өйрәнү анда куелган программа. Һәм ул укытучылардан гына тора. Өстән дә, читтән дә әйтеп торасы түгел. Укытучы үзе эшли ала, чөнки рөхсәт ителгән. Инде түгәрәк өстәл темасына күчик. Ул алда әйткәнебезчә узган сәфәрләргә бәйле. Безнең 30-дан артык кеше фәнни төбәкчеләр төбәк өйрәнү десанты Пенза өлкәсенең үсү залында матур гына бер Сура буендагы татарларга башланган конференция үткәрдек. Ул якта менә бездән шул кадәр ерак булуга карамастан күп кенә авылларның тарихы язылган. Менә берсен мин алып килдем әле менә монда. Хабибуллин исемле җегет. Мисал итеп күрсәтергә була. Менә ничек итеп язарга. Саратовта 19-ында матур итеп Камил Алимович Абрязов белән бергә аның командасы белән татар гимназиясендә зур итеп конференциясендә 200-дән артык кеше катнашты. Аннан барып без инде Сталинградның тарихи урыннарын карап чыгып, Мамаев курганга менеп, ата-бабаларга дога кылып, кемнәр инде шул сугышта һәлак булган. Әстерханда зур конференция булды. 2 көн Әстерханның иске бистәләрен карап, өйрәнеп, анда проблемаларны күтәреп, һәм Әстерханның политехнический техникумында 200 артык безнең кеше катнашы, шуларның арасында 40-тан артык докладчиклар булды. Казахстанда иң зур чаралар үтте. Һәм Атырау университеты белән элемтәгә кереп, алар белән бик матур конференция үтте. Анда безнең катнаштылар Россиянең һәм Казахстанның 32 регионнан килгән кунаклар булды. Уральскийда татар балалары белән һәм татар әти-әниләре белән. Шуннан соң инде безнең конференция булды Дуслык йортында. Шул конференцияне үткәреп, матур итеп кенә без хушлашып Самара шәһәрендә барып җиттек. Һәм Жигули тауларында, һәм Самараның үзендә матур гына без чаралар үткәрдек. Безнең делегациядә 18 төбәк кешеләре булды. Нижний Новгород, Ярославль, Свердлов өлкәсе, Омск өлкәсе, Оренбург өлкәсе, Татарстан, Удмуртия, Марий Эл һәм башка төбәкләр. Бу традиция инде безнең алда булачак. Әлеге сәфәрләр, гомумән төрле төбәкләрдә узган очрашулар, конференцияләр барысы да менә шушындый кечкенә китапчыкларга тупланалар һәм киң җәмәгатьчелеккә җиткерелә. Дөрес, бу бит безнең тарих. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Татарстанның Әлмәт районында Бөтендөнья татар конгрессы Ак калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының чираттагы һәм быелгы ахыргы күчмә утырыш форумы узды. Делегатлар Россиянең 9 төбәгеннән һәм бер чит илдән килгән иде. Чара 2 көн дәвам итте. Форумның темасы хатын-кызларга багышлана. Хатын-кыз тормыш чишмәсе дип исемләнгән. Ә үзәктә әлеге төбәкнең данлыклы, татар тарихында исеме тирән уелган шәхесе Ризаэддин Фәхретдин. Биредә аңа багышланган музейда Риза Фәхретдин исемен йөртүче гимназия, мәчет, мәдрәсәләр дә бар. Вакыйга урынында үз хәбәрчеләребез эшләде. Сюжетны карыйк. Әлмәт шәһәренең Ризаэддин Фәхретдин исемендәге беренче гимназиясе тышыннан ук зур бер фәлсәфи китапны хәтерләтә. Гади китап түгел, хикмәтле, үз эченә тормыш фәлсәфәсен, халык тәҗрибәсен алган. Һәр сүзе тирән мәгънәле. Шунсы мөһим, тышлыгы гына түгел, эчтәлеге дә бай. Гимназия 1991 елда милли уку йорты булып ачылды. Бүгенге көндә гимназиядә 1000-нән артык бала белем ала. Гимназия үз эшен милли гореф-гадәтләрдә һәм Ризаэддин Фәхретдин нәсихәтендә оештырып килә. Бүгенге көндә милли тәрбия сыйныф сәгатьләре аша, музей дәресләре, шәхесләр белән очрашу, әти-әниләр белән тыгыз элемтәдә булу. Менә шулай алып барыла. Гимназия әти-әниләр балаларны сыйфатлы белем бирү һәм төпле тәрбия үзәге булуы белән җәлеп итә. Биредә укучылар ана телебездә белем ала. Алдагы тормышта да югалмыйлар. Россиянең иң зур дәрәҗәле уку йортларына керәләр. Горурланырлык нәтиҗәләр шактый. Бүген гимназиянең Ак калфак оешмасының күчмә утырышы программасына кертелүе дә юкка түгел. Уртаклашырлык тәҗрибәләре күп. Бүгенге чарабызны Ризаэддин Фәхретдин сүзләре белән ачып җибәрик. Гыйлем алу эшләрнең иң олысы һәм теләкләрнең иң газизе. Рәхим итегез. Мәктәптә делегатларны гармунчы егет-кызлар, скрипкачылар каршы алды. Ризаэддин Фәхретдиннең безнең бит инде юбилей елы. Шуңа күрә аның туган якларына килергә уйлау һәм аның нәсихәтләренә игътибар итү, аның мәшһүр хатыннар дигән китапларның презентациясен дә монда үткәрү, бөтенесен бергә җыеп, бу хатын-кыз, мәшһүр хатын-кызларга багышлана безнең бу күчмә утырышыбыз. Безнең Әлмәт муниципаль районында 16 Ак калфак оешмасы эшләп килә. Безнең күп кенә проектларыбыз Татнефть хәйрия фонды белән, Әлмәтебез башлыгы ярдәме белән тормышка ашырыла. Әлбәттә инде көн үзәгендә хатын-кыз мәсьәләсе. Бергә-бергә ак калфаклы ханымнар белән матур проектларны тормышка ашырабыз. Шулай ук безнең бүгенге көндә яшьләр үзәгендә үтә торган, яшьләр клубларында эшли торган Милләтем хәзинәсе балаларга дигән проектыбыз ак калфаклы ханымнар белән тормышка ашырыла. Шулай ук Татарстан яңа гасыр программасында, каналында күрсәтә торган Елмай проектыбыз, балаларны татарчага өйрәтә торган проектыбыз. Менә инде 4нче елдан артык шул каналда күрсәтелә. Бу безнең ак калфаклы кызларыбызның хезмәт нәтиҗәсе. Көзге муллыктан укучылар күргәзмә әзерләгәннәр, әйберләрен шигъри юлларга салып кунакларга тәкъдим иттеләр. Җимешләр өлгергәч, бакча бигрәк тә матур икән. Чара актлар залына күчте. Биредә дә кунакларны талантлы егет-кызлар сәламләде. Аннан сүзне килгән кунаклар алды. Бу безнең милли мәдәни үзәк булып тора. Инде 30 елдан артык безгә алмаш үстереп тәрбияли торган белем учагы бу. Мәктәбегез кояш кебек икән. Ни өчен? Беренчедән, егетләр каршы алды. Ә ул бик кирәкле әйбер. Ак калфаклылар, искә алыгыз. Егетләрнең капка төбеннән үк чыгып каршы алуы, бу инде безнең татарның изге гамәле. Шулай ук Ак калфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе гимназия кызларының бәйрәм чараларыннан кала да көндәлек калфактан йөрүләренә соклануын белдерде. Бу инде 1991 елда ук кертелгән матур гадәт икән. Шулай ук укучылар арасында Ак калфак оешмасын булдыру тәкъдиме дә яңгырады. Форум кысаларында гимназиядә мастер-класслар да оештырылды. Беренчесе баш әдәбе, чәчне җыю остаханәсе. Гимназиянең үз уставы буенча укучы кызлар чәчләрен 2 толымга үреп йөртәләр. Матур да, сәламәтлекне дә кайгырта, тәртип тә. Икенче мастер-класс татар бәлешен бизәүгә багышланган иде. Кунакларга укучыларның үз куллары белән эшләнгән әйберләре күргәзмәсе тәкъдим ителде. Тәнәфес вакытында башкарылучы милли тәрбия элементлары күрсәтелде. Милли тәрбиянең бөтен нигезе шушы мәктәптә салына икән. Һәм без бик чиксез горурланып белән китәбез, сөенеп китәбез. Менә әле генә мастер-класста катнаштык. Әти-әниләр белән дә бик актив эш алып баралар. Әниләр безгә бәлеш пешерү серләрен өйрәттеләр. Алар белән бергә бәлеш бизәдек. Күчмә утырыш форумның эшчәнлеге турында алдагы тапшыруларыбызда дәвам итәрбез. Гөлия Садыйкова, Наил Абдуллин, Татарлар, Әлмәт районы. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Татарстан Республикасында Остабикә халыкара ислам сәнгате фестивале бара. Биредәге картиналарда хатын-кызлар ана сурәте. Ә инде мастер-классларда нәкъ менә хатын-кызларга хас һөнәрләрне күрсәтәләр. Гадәттә иренең ныклы җилкәсе артында читтә калган хатын-кыз бүген үзәктә. Кәрим Тинчурин театры артисты Миләүшә Нәҗмиева үзенең 60 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы исеменнән сезне күркәм юбилеегыз, туган көнегез белән кайнар котлыйм. Татарстан Республикасында Остабикә халыкара ислам сәнгате фестивале бара. Шул уңайдан төрле шәһәрләрдә арт-симпозиумнар оештырыла. Моның өчен төрле илләрдән 50-дән артык рәссам чакырылган. Шулай ук фестиваль кысаларында Казан федераль университетында Казахстан һәм Кыргызстаннан килгән сәнгать белгечләре белән берлектә төрки халыклар сәнгатендә хатын-кыз дигән темага түгәрәк өстәл дә уздырылды. Мәгърифәтче, мөгаллимә, беренче хатын-кыз казый Мөхлисә Бубый, Сорбоннарда укыган математик Сара Шакулова, хәйрияче, Казанда татар кызлары өчен үз акчасына дөньяви мәктәп ачучы Фатиха Аитова кебек шәхесләре булган татар халкының төрки дөньяга әйтер сүзе бар. Теманы Эльвира Хөснетдинова дәвам итә. Бүген милли китапханәдә матурлыктан күзләр камаша. Остабикә халыкара ислам сәнгате фестивале нәкъ менә хатын-кызларга багышланган. Биредәге картиналарда хатын-кызлар ана сурәте. Ә инде мастер-классларда нәкъ менә хатын-кызларга хас һөнәрләрне күрсәтәләр. Гадәттә иренең ныклы җилкәсе артында читтә калган хатын-кыз бүген үзәктә. Хәтта Коръәни Кәримдә дә хатын-кызлар турында аерым бер сүрә бар, Ан-Ниса сүрәсе дип атала. Аннан соң Марьям сүрәсе бар. Ирләр сүрәсе юк. Ирләр турында бер аят кына. Ягъни хатын-кызларның роле бик зур. Безнең халкыбызда да Мөхлисә Бубый булсын, аннан соң тарихка күз салсак, Гайша анабыз булсын, пәйгамбәребезнең хатыннары аркылы безгә динебезнең яртысы килеп җитте дип әйтеп була. Чөнки хәдисләрнең яртысы хатын-кызлар аркылы килде. Фестиваль ачылган көнне хатын-кызлар өчен оештырылган остаханәләр дә бик файдалы булды. Гарәп телендә П хәрефе, мәсәлән, Ч хәрефе юк, әйме? Мәсәлән, минем исемем Чулпан. Аны гарәпчә язсаң, анда Джулбан килеп чыга, әйме? Шуңа күрә иске татар имлясында, мәсәлән, Б урынына 3 нокта куйсаң астан Б хәрефе булып чыга. Джим хәрефе урынына менә астан 3 нокта куйсаң Ч хәрефе була. Менә хәзер мин менә бында яка ясый идем. Безнең Балык Бистәсе төбәге үзенең челтәр бәйләүләре белән, зәркан эшләнмәләре белән, балык тотучылык белән дан казанган булган. Элек-электән хәзер инде менә 16 гасырдан ук билгеле булган безнең менә бу челтәр үрү һөнәрчелеге. 2009 елдан без үзендә үзебезнең югалып, онытылып беткән һөнәрләребезне торгызу өстендә эш башлап җибәрдек, түгәрәк ачып җибәрдек. Татар хатын-кызлары элек-электән матур киенергә, бизәнергә яраткан. Һәм менә без хәзер күрәбез әлеге кызларда шушы киемнәрне. Нәрсәләр бар сездә? Нинди киемнәр бу? Исәнмесез. Миндә хәзер күлмәк, камзол, яка чылбыры, хәситә, чулпылар һәм алкалар. Башымда, әлбәттә, бай калфак. Бу 19 гасыр уртасы киемнәре, аларны бай татар халкы кигән. Бу фестиваль беренче тапкыр үткәрелә. Без рәссамнарны төрле илләрдән катнашырга дип чакырдык. Һәм безнең 50-дән артык участник фестивальнең. Ул Чиләбедән, Пермьнән, Мәскәүдән, Санкт-Петербургтан, Ставропольдән, Махачкаладан, төрле шәһәрләрдән һәм Египеттан, Төркиядән, Казахстаннан, Кыргызстаннан шуның кадәр зур состав килде. Мы же все-таки тюрки, тюркская основа, нам близка. Без бит төрки халыклар, безнең мәдәният тә, киемнәр дә, кухня да охшаш. Ә көнчыгыш хатын-кызлары гаилә учагын, гореф-гадәтләрне, димәк, милләтне саклаучы. Кичә данлыклы татар хатын-кызлары турында Табу дигән спектакль карадык. Шуннан миндә идеяләр туды. Әлеге хатын-кызларның җыелма образын сурәтлисе һәм аны Айсылу дип атыйсым килә. Фестиваль кысаларында беренче арт-симпозиум инде 3 октябрьдә үк Чаллыда башланды. 16 октябрьдән ул Казанга күчте. Рәссамнар сынлы сәнгать, графика, гарәп каллиграфиясе, декоратив гамәли сәнгать эшләрен тәкъдим итә ала. Иң мөһиме, ул хатын-кызларга багышланырга тиеш. Кечкенәдән инде әни, дәү әни намазга менә шулай басып инде менә шулай дәү әни постоянно чакыра иде, давай улым намазга, ну, укырга кирәк, менә шулай инде. Татар бистәдә бит постоянно менә кунаклар киләләр, әниләр постоянно нәрсәдер пешерәләр. Менә бу хәтердә калган. И менә бу җылы ул все равно чыга. Проектта катнашучы рәссамнар исламда хатын-кыз роле, хатын-кыз дөньясы, хатын-кыз һәм гаилә темаларына иҗат итә ала. Шулай ук мөселман хатын-кыз мәгърифәтчеләре, җәмәгать эшлеклеләрен дә сурәтләү зарур. Арт-симпозиум Казаннан соң Чувашия, Мәскәү, Чиләбегә юл тотачак. Хәзерге рәсемнәрне дә әле без аларны менә платформа булырмы, ничек иттереп уйлап әле бетерербез аны, ләкин каядыр тупларга аларны кирәк. Булган кешенең аны барлап ясауда шәригатькә күрә гөнаһ юк. Фестиваль ачылышы көнендә гореф-гадәтләрне саклаучы хатын-кыз дигән премия дә тапшырдылар. Җиңүчеләрне 4 номинация буенча билгелиләр. Гаилә традицияләрен саклауда өлеш керткән өчен, мәгърифәтчелек, җәмәгатьчелек эшләрендә күрсәткән тырышлыгы өчен, мәдәниятне саклаудагы өлеше өчен. Барысын да шул берләштерә. Бу хатын-кызлар милләт киләчәгенә битараф түгел. Калку рәвештә безнең алдыбызга килеп баскан проблемаларны чишү ихтыяҗы туды. Без шушы агымга кереп киттек. Үзебезнең мәгърифәтчеләребез Мөхлисә Бубый, Аитова, Сара Шакулова, аларның тәҗрибәсенә таянып, алар эшләгән программаларны өйрәнеп, милли мәктәпләр төзедек, ата-аналар белән эшли башладык. Мин гомер буе укыттым, балалар бакчасында балалар тәрбияләдем. Һәм инде ел аннан соң Мөхәммәдиядә укыдым. Шулай диелгән, әгәр дә белем алгансың икән, син ул файдалы гыйлемеңне тарат һәм башкаларны да өйрәт. Җиңүчеләр арасында апалы сеңелле Әлфия Һадиева һәм Тәния Җәләлиева. Алар Кукмара районы Өркеш авылында башта мәдрәсә, аннан мәчет төзеп чыккан. Анда белем бирәләр, җәйге аланнар оештыралар. Без врачлар. Гомер буе кемгәдер нәрсәдер ярдәм итәбез. Менә болар барысы да кирәк булган хәзерге көн өчен. Ураза тоткан вакытта төш күрдем. Мин Өркеш авылында балалар агузы бисмилла да белмиләр дип. Һәм мин үземнең туганнарыма хәбәр иттем. Әйә, кайтыйк әле, җыелыйк, минем сүзем бар дип. Икенче елга безгә насыйп булды. Бүрәнәләр дә табырга, булышчылар да булдылар, авылда халкы. Шулай итеп без олы бер мәдрәсә зданиесе салып куйдык. 3 катлы кирпич мәчет тә салып бетердек 16 елга. Премияне фестиваль узган һәр шәһәрдәге күренекле мөселман хатын-кызларына тапшырачаклар. Шулай ук халкыбызның данлыклы хатын-кызларын сурәтләгән рәсемнәрдән цифрлаштырылган галерея төзергә дә ниятлиләр. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Татарстанның халык артисткасы Миләүшә Нәҗмиева үзенең 60 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Кәрим Тинчурин исемендәге театр сәхнәсенә узган тантаналы чара барышында Миләүшә ханымның катнашкан спектакльләреннән өзекләр дә күрсәтелде. Тамашачылар аның күпкырлы талантын һәм осталыгын кабат бәяли алды. Әлеге кичәнең күркәм мизгелләре хакында Айнур Җамалетдинов репортажында. Татарстанның халык артисты Миләүшә Нәҗмиева 1987 елдан бирле Тинчурин театрында хезмәт куя. Сәхнәгә ул 16 яшендә Курай моңы спектаклендә Сөембикә роле белән чыга. Шул вакыттан алып ул Камилә Әхәтова, Фатыйма, Маһинур кебек күп кенә истә калырлык образларны оста итеп башкара. Артистның кичәсе үзенә охшаган була диләр. Бу чынлап та шулайдыр. Ә Миләүшә инде ул менә мин мәсәлән эшкә килгәченнән дә алар безнең шундый корпоратив бәйрәмнәр булганда Миләүшә шушы чегән биюен биеп, чегәнчә җырлап, ул инде менә үзенә шушылай иттереп җәлеп иткән ие, менә бүгенге кичәсе дә аның шушылайрак манерда инде. Ул минем кызны уйнады. Бер үк фамилиядә анекдот та чыгардылар. Нуртдин абый яшь хатынга өйләнгән икән, Нәҗмиева Миләүшә дип. Иптәшем дә минем театрда эшли. Миләүшә бик сәләтле кыз. Үзенә генә бер ни аның. Бер кемне кабатламый торган образлар башкарды. Бик сәләтле, бик бик тырыш. Артист халкы тырыш булырга тиеш, ялкау булырга тиеш түгел. Ялкау булсаң, образлар эшләп булмый. Миләүшә ханым белән инде без инде иҗатташ дусларга әйләндек һәм менә еллар үтү белән бәйле Миләүшә ханым шулай ук матур, яшь булып кала һәм безнең белән яшьләр белән бер дәрәҗәдә фикерли белә. С самого детства меня приучили. Кечкенәдән үк мине иҗатка мәхәббәт белән тәрбияләделәр. Әнием мине эшенә алып барырга ярата иде. Һәм мин һәрвакыт сәхнә артының серләренә төшенеп үстем. Анда барган эчке тормышны, процессларның ничек оешканын күзәттем. Бераз үсеп җиткәч, мине инде партерга утыртып яңа спектакльләрне карарга, премьераларга йөрергә мөмкинлек тудырдылар. Яраткан спектакльләремне кат-кат карадым һәм сәнгатькә булган бу мәхәббәтем бүген дә йөрәгемдә сакланып килә. Мин әниемә чиксез рәхмәтле, чөнки ул миңа матурлык һәм яхшылык аша кешелекле һәм шәфкатьле булырга өйрәтте. Добрый и отзывчивым человеком. Миләүшә Нәҗмиева үзенең иҗади юлы һәм шәхси сыйфатлары белән күпләргә үрнәк булган артистка, татар сәнгате өчен зур хезмәт куйган шәхес. Алдагы көннәрдә аңа тагын да күп юбилейларын шушы сәхнәдә билгеләп үтеп, яңа күркәм рольләр белән халыкны шатландырырга язсын. Айнур Җамалетдинов, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Татар халкы гомер-гомергә көчле булган, бирешмәгән, берләшкән, кыйбласын югалтмаган. Рухыбыз нык булсын, милләттәшләребез, исәнлектә очрашырга язсын. Сау булыгыз.